والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير. Бөтен аләмнәрне юктан бар итеп, үзенең киң рәхмәте белән бөтен дөньяны, бөтен мәхлукларны тәрбияләп торучы Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә чын күңелләребездән әйткән хәмд сәнәләребез һәм мактауларыбыз булып торса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешеп торса иде. Һәр барчаларыбызны да шушы Рамазан ае тәмамлану уңаеннан уздырыла торган, шатланып уздырыла торган шушы олы бәйрәм белән барыгызны да тәбрик итәм. Аллаһ Субханаһу ва Тааля шушы ай буе тоткан уразаларыбызны, укыган тәравих намазларыбызны, кылган барча изге гамәлләребезне кабуллардан кылып, үзе вәгъдә иткән әҗер һәм савапларга ирештерсә иде. Хата гөнаһларыбыз кичерелгән хәлдә, олы һәм кече гөнаһларыбыз кичерелгән хәлдә, Аллаһ Тәгалә вәгъдә иткән әҗер һәм савапларга ирешелгән хәлдә шушы шәриф Рамазан аен тәмамлап, ахирәт көннәрендә Аллаһ Тәгалә вәгъдә иткән рәхмәтенә, җәннәтләренә ирешүләрне Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә һәр барчаларыбызга да ирешүне насыйп итсен. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә каршысында булган бурычыбызны үтәп, Аллаһ Тәгалә каршысында биргән антыбызны шушы айда үтәдек. Әйе, барыбыз да Аллаһ Тәгалә каршысында ант иткән идек. Килешү төзегән идек Аллаһ Тәгалә белән. Моның турында Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә, сезне бер вакытны ди, атагыз Адәмнең аркасыннан алып, сездән ант иттердем ди. Ва из ахаза раббука мин бани Адама мин зухурихим зурриятахум ва ашхадахум аля анфусихим аласту би раббикум. Менә бер вакытны ди Аллаһ субханаһу ва тааля сезне атагыз Адәмнең аркасыннан алды ди. Дөньяга киләчәк бөтен адәм балаларының җаннарын атабыз Адәмнең аркасыннан алган да һәм каршысына тараткан. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм аңлатып әйтә, Аллаһ Тәгалә ди, ул җаннарны ди, чәчте ди. Кечкенә кырмыскалар шикелле булганбыз. Җаннар кечкенә кырмыскалар шикелле хәтта кайда чәчкәнен, кайда таратканлыгын әйтә. Нәгъмән дигән җирдә Бу хәдисне җәмәгать имам Әхмәд китерә, имам Ән-Нәсәи китерә. Нәгъмән дигән җир ул Гарәфәт тавы янында. Мәккәдә Гарәфәт тавы янында хаҗилар басып дога кыла торган җирдә хаҗ вакытында. Аллаһ Тәгалә атабыз Адәмне яралтканнан соң, аның аркасыннан сыпырып, аның киләчәктә туачак балаларының бөтенесенең дә җаннарын алып, каршысына тарата. Кәмсәли зәр ди пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Менә нинди могҗиза турында без белмәгән, ләкин булган әйберләр турында Аллаһ Тәгалә безгә Коръәндә хәбәр итә. Һәм пәйгамбәребез аңлата саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Кырмыскалар таралган шикелле мыжлап тора торган күпме җәмәгать җаннар шушында. Һәм шушыларда, шушы вакытта, шушы вакытта Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә сорау бирә җаннарга: "Әләсту би раббикум?" Бөтенебезгә дә шушы сорауны бирә. Мин сезнең Раббыгыз түгелме? дип сорадым, ди. Шушы җаннар барысы да калу, бәлә, әлбәттә, әй Раббыбыз, син безнең Раббыбыз, сиңа гыйбадәт кылырга сүз бирәбез. Синең кушканнарыңны үтәргә, синең тыйганнарыңнан тыелырга сүз бирәбез, Раббым. Дип әйтеп, Аллаһ Тәгаләгә җавап биргәннәр. Без барыбыз да Аллаһ Тәгалә каршысында ант иткәнбез, килешү төзегәнбез. Ләкин моны беребез дә менә хәзергесе вакытта, әгәр дә берәребездән сорасак, бер-берләребездән сорасак, син моны хәтерлисеңме дип сорасак, әлбәттә, юк дип әйтәчәкбез, беребез дә хәтерләми. Һәм кыямәт көнендә Аллаһ Тәгалә каршысында басып торган вакытларыбызда Аллаһ Тәгалә безгә шушы ант турында исебезгә төшерәчәк. Дөньяда вакытта искә төшерү өчен пәйгамбәрләрне Аллаһ Тәгалә җибәргән. Лиәллә якуна линнаси алаллаһи хуҗҗәтун бәгъдәр русул. Пәйгамбәрләрне җибәргәндә Аллаһ Тәгалә шушы пәйгамбәрләрдән соң безгә бит беркем дә моны искә төшерер өчен килмәде, безгә аңлатмадылар дип әйтмәсеннәр өчен ди, мин сезгә пәйгамбәрләрне җибәрдем ди. Һәм адәм балалары дөньяга килгән вакытта, туган вакытта Аллаһ Тәгалә шушы Килешүнең, шушы килешүнең, ант итүнең мөһерен, печатен куйган калебләребезгә. Аллаһ Тәгалә әйтә, "Ва зәйянәһу фи кулубикум" ди. Шушы иманны ди, Аллаһ субханаһу ва тәгалә калебләрегезгә матур иттереп ди, бизәп куйды ди. Кеше дөньяга килгән вакытта мөселман булып килә. Аллаһ Тәгаләнең кушканнарын үтәргә әзер булып килә. Ап-ак, чип-чиста кәгазь бите шикелле Аллаһ Тәгаләнең үзенә генә гыйбадәт кылырга яраклы иттереп дөньяга килә. Аллаһ Тәгалә шушының турында әйтә. Фитраталлаһи лләти фатаран-наса алейһа. Шушы дингә яраклы иттереп ди сезне дөньяга китердем ди. Менә, җәмәгать, балык өчен суны төзегән кебек, очар кошка һаваны яралткан кебек, адәм баласына динне яралткан. Шуның өчен, шуның өчен без динне үзебезгә яраклаштырырга түгел, без дингә яраклашырга тиешбез. Шушы вакытта бәхетле булабыз. Аллаһ Тәгалә каршысында булган антлар җәмәгать, килешүләр өч төрле була. Беренчесе, без әле дөньяга килгенчегә хәтле, әле кешеләр дөньяга килгенчегә хәтле атабыз Адәмнең аркасыннан алынган җаннардан ант иттерү беренчесе. Икенчесе, дөньяга килгән вакытта дингә яраклаштырып, Безне шушы дин өчен яралтуы һәм өченчесе, Аллаһ Тәгаләнең пигамбәрләргә пигамбәрләрне җибәрүе. Пигамбәребез әйтә, җәмәгать, саллаллаһу алейһи вә сәлләм, кыямәт көне җиткәннән соң кешеләр ахырзаман җитеп үләләр. Күпмедер вакыт торалар. Бер заманны Аллаһ Тәгалә яңадан аларны терелтә. Менә бу кыямәт көне дип атала. Шушында Аллаһ Тәгалә җәһәннәмгә керә торган кешеләрдән сорый. Бер кешене китерә каршысына. Эй, адәм баласы, ди. Җәһәннәмнән котылырга телисеңме, ди. Шушындый сорау булачак, җәмәгать. Җәһәннәмгә керә торган кешедән Аллаһ Тәгалә сорый, Син җәһәннәмнән котылырга телисеңме? Әлбәттә. Әгәр дә җәһәннәмнән котылыр өчен бөтен дөньядагы байлыкны, алтын, көмеш, кыйммәтле ташлар, дөньядагы бөтен булган байлыкны, җәмәгать, бер кеше, бу бер генә кеше. Шушы кешегә Аллаһ Тәгалә әйтә, шушы байлыкны, дөньядагы байлыкны, җир өстендә тулган бөтен байлыкны әгәр биреп бетереп, Җәһәннәмнән коткарам дип әйтсәм, шушы бөтен байлыкны бирер идеңме, ди, коткарыр өчен. Шул вакытта кеше әйтә икән, Эй Раббым, әлбәттә, әлбәттә, шушы бөтен байлыкны, бөтен ризыкны, бөтен нигъмәтне, асыл ташларны, алтынны, көмешне, дөньяда нәрсә бар, җәмәгать, санап бетереп булмый торган. Бу бер кеше. Әгәр биреп бетерер идем. Җәмәгать, ни хәтле байлык. Шушы вакытта Аллаһ Тәгалә әйтә. Эй, адәм баласы ди, мин сиңа ди, шундый бер җиңел эш кушкан идем бит ди, бернинди малсыз эшләнә торган. Бернинди мал сорамадым мин синнән, ди. Үзеңә бирдем шушы байлыкны, ди. Ләкин шушы җир өстенә тулган бөтен байлыкны да биреп, Аллаһ Тәгаләнең шушы газабыннан шушы бәндә коткара алмый үзен. Менә без әйтәбез, Коръән укытабыз дип. Коръән укыйбыз бит инде. Коръән укытабыз да, Аллаһ Тәгалә нәрсә дип әйтә Коръәндә? Ләү ләү яwaddu ал-муҗриму яумәидин. Ул көнне ди, гөнаһлы булган, Аллаһка каршы килгән бәндә ди, бөтен байлыкны биреп котылырга теләр ди. Байлык нәрсә ул, җәмәгать? Үзенең бергә тормыш иткән хатынын, үзенең балаларын биреп күз алдына китерегез, вәхшилекне. Эгоизм. Менә күз алдыгызга китерегез, бөтенегез үзегезнең балаларыгызны. Балаларыгызны җәһәннәмле итеп, җәһәннәмгә кертеп, үзеңнең гомер иткән тормыш иптәшеңне җәһәннәмгә кертеп, һәм ул гына да түгел, бөтен дөньядагы дусларын, кардәшләрен, туганнарын, бөтен дөньядагы кешене җәһәннәмгә кертеп, үзе котылырга теләр. Моны Аллаһ Тәгалә Коръәндә безгә Коръәндә безгә җәмәгать хәбәр итә. Ни өчен? Үзегезне коткарыгыз ди җәһәннәм газабыннан. Менә шушы җәһәннәм газабыннан котылып Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенә ирешер өчен ай буе ураза тоттык. Ни кызганыч, ураза тотмау Тоту, тоту түгел, тотмау түгел, хәтта кайбер кешеләр яки хатыны, яки баласы намаз укыган вакытта намаз укымыйча, хатыны, баласы, туганнары, күршеләре ураза тоткан вакытта ашап-эчеп, алай гына да түгел, хәтта хатыны ураза тоткан вакытта Тәмәке тартып, аракы эчеп, балалары, кияү-киленнәре ураза тоткан вакытта шушындый кешеләр дә булды, җәмәгать. Бер апа сөйли. Үзең ураза тотасың. Бабай намазга бастымы, намаз укыймы, ураза тотамы? Дип сорагач, Эй, хәзрәт, ди, мин авыз ачырга утырган вакытта аракы эчмәсә рәхмәт әйтер идем, ди җәмәгать. Күз алдыгызга китерегез бу трагедияне, җәмәгать. Күз алдыгызга китереп карагыз. Мин авыз ачкан вакытта, ди, кеше көне буе ураза тоткан. Иреннәре, телләре ябышкан, иреннәре ярылган. Мин авыз ачам, ди. Ул ди аракы эчә, ди. Менә күрдегезме? Аның ире дә бер вакытны кайчандыр Аллаһ Тәгалә каршында, "Эй, Раббым, эй, Раббым Аллаһ, мин синең каршыңда ант итәм, сиңа гыйбадәт кылам дип әйткән. Кыямәт көнендә ничек җавап бирәбез? Кыямәт көнендә кешеләр каберләреннән торып чыкканнан соң пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, бер заманны ит китерәләр, сарык ите. Әбу Һурайра радияллаһу анһу шушы хадисне китерә. Бу хадис Бухари һәм Муслимдә килә, сахих булган хадис. Сарык итен ярата торган булган пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Итне күтәрә дә алгы тешләре белән йомшак кына тешләп ала да һәм Әбу Һурайра хәбәр итә шушыны. Һәм пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм, мин кыямәт көнендә ди кешеләрнең ди хуҗасы булачакмын ди. Әфәндесе, мин ди, мактанып әйтмим ди. Бу хакыйкый хакыйкать ди. Беләсезме нәрсә өчен икәнлеген ди. Кояш баш өстендә тора. Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм, адәм балалары ялангач, Өсләрендә бер кием дә юк, аякларында юк, башларында юк, бернинди зонтиклар юк, бернинди кондиционерлар юк, вентиляторлар юк, веерлар юк җилләтеп торырга, агач юк ышыкланырга, таулар юк. Анадан тума бөтенесе, хатын-кызлар да, ир-атлар да. Гайшә радияллаһу ганһа сораган, ничек оялмаслар икән соң бер-берсеннән дигәч, бөтенесе үзе хакында гына уйларлар ди. Ир хатыннар турында, хатын ирләр турында уйламас. Кояш баш өстендә, бер миль ераклыкта. Бер километр ярым яки ике. Ике километрга якын. Ул 150 миллион километр ераклыкта бездән кояш хәзер. Әгәр эссерәк булса, нишләргә белмибез, кая барырга урын белмибез. Табырга урын белмибез. Кыямәт көнендә бер миль ераклыкта була. Кешеләр шуның хакы каты тирләрләр, тирләп, аларның өсләреннән тир агып, җиргә сеңә һәм кешеләр үзләренең тирләренә бата башлыйлар. Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм, кайберләре тубыктан батар ди. Иң әзе, иң әз. Бик әз гөнаһлысы, гөнаһлы кеше инде. Анардан катыраклары тездән, аннарысын билдән, муеннан, хәтта ди, иң каты тиргә батканнары ди, баткаклыкка баталар, хәтта ди, менә шушы авызларына җитеп, нишләргә белмәсләр. Әле бернинди сорау алу башланмаган, отчет юк, җәмәгать. Кыт чыккыч хәл. Хәтта шул вакытта кәферләр Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать итәләр икән. Шушы көтеп торудан, шушы авырлыктан мөрәҗәгать итәләр Аллаһ Тәгаләгә, "Эй Раббым, җәһәннәмгә кертеп булса да мине коткар", дип әйтәләр. Шуннан күз алдына китерергә була, шушы кыямәт көнендәге басып торуның, әле без чиратта да басып торган вакытта нишләргә белмибез. Кайчан чиратым җитәр икән дип әйтеп. Монда мәхшәр җәмәгать, мәхшәр мәйданы. Шул вакытта кешеләр азапланып, үзара сөйләшәләр дә, шәфәгать кылуны сорап, яклау, ходатайство, яклау, Яклауны сорап, кешеләрнең әтисе янына баралар, атабыз Адәм янына. Баралар да, Эй, атабыз Адәм, Аллаһ Тәгалә сине үзенең кулы белән яралтты, сиңа үзеннән җан өрде, терелтте, фәрештәләрдән сиңа сәҗдә кылдырды. Син безнең хәлебезне әллә күрмисеңме? Шәфәгать кыл, Аллаһ Тәгаләдән сора дигәч, җәмәгать, атабыз Адәм нәфси, нәфси, нәфси дип әйтә. Үзем, үзем, үзем ди. Үзем өчен куркам ди. Гөнаһ эшләдем, ди. Җәннәттә, ди. Гөнаһ эшләдем, ди. Ярамаган агачның җимешен ашадым, ди. Аллаһ Тәгалә җәмәгать аны гафу иткән. Фәтәбә алейхи. Гафу иткән. Ләкин шуның өчен курка. Бүген, ди, Аллаһ Тәгалә, ди, шуның хәтле каты ачуланды, ди. Моңа хәтле алай ачуланганы булмады, ди. Моннан соң да, ди, аның хәтле каты ачуланмас, ди. Шуның хәтле каты ачуы ул көнне Аллаһ Тәгаләнең. Мәлики яумиддин, кыямәт көненең хуҗасы. Мин сезгә булыша алмыйм, ди. Барыгыз, ди, Нух янына, ди. Җәмәгать, кешеләрнең атасы җибәрә үзенең улы янына, Нух пигамбәр янына җибәрә. Нух янына китәләр. Бу җәмәгать булачак хәлләр. Булган хәлләрен белдек, ант иткәнебезне белдек. Хәзер булачагы. Китәләр Нух янына, тирләп пешеп. Эй, Нух, син җибәрелгән беренче пигамбәр, Аллаһ Тәгалә сине шөкер итүче зат дип атады, ди. Абдән шәкура. Шөкер итүче зат дип атады. Безгә шәфәгать кыл Аллаһ каршысында. Коткарсын безне бу бәладән дигәч, Нуһ галәйһиссәлам әйтә, нәфси, нәфси, нәфси. Адәм галәйһиссәлам әйткән сүзне әйтә. Бүген Аллаһ Тәгалә шуның каты ачуланды ди. Бүтән моның хәтле бүтән бер вакытта да ачуланмаячак. Үземнең хәлем хәл ди, сезгә булыша алмыйм ди. Чөнки мин ди, үземнең кавымыма дога кылдым ди. Ничек дога кылган, Әй Раббым, бу кәферләрне халәк ит, болар мөселман булмаслар, дип әйтеп, ди, халәк иттердем, ди. Аллаһ Тәгалә туфан суы белән аның кавемен батыра. Шушы догасы өчен курка Нух галәйһиссәлам. Мин сезгә булыша алмыйм, барыгыз, ди Ибраһим галәйһиссәлам янына. Ибраһим! Ибраһим галәйһиссәлам янына баралар. Шул ук сүз, җәмәгать. Ибраһим галәйһиссәлам әйтә, мин, ди, өч тапкыр, ди, ялган сөйләдем, ди. Өч тапкыр алдадым, ди. Куркам, ди. Бу кем, җәмәгать, Ибраһим галәйһиссәлам? Аллаһ Тәгаләнең дусты. Куркам, ди. Үзем өчен куркам, ди. Өч тапкыр алдадым, ди. Өчесе дә Аллаһ Тәгалә хакына, дин өчен алдаган. Беренчесе, Фиргаун янына баргач, үзенең хатынын минем сеңелем дип әйтә. Чөнки Фиргаун, әгәр дә хатыным дип әйткән булса, үтертә иде. Җанын саклар өчен, хатынын саклар өчен, минем сеңелем дип әйттем, ди. Икенчесе, кешеләр сыннарга табынган вакытларында бөтен сыннарны җимереп бетерә, бөтен потларны, сыннарны, идолларны җимереп, җимереп бетерә дә, иң зурысына балтаны элеп куя. Тегеләр килгәннән соң, ник безнең сыннарны ваттың дигәч, юк, мин ватмадым, Менә бу зурысы батты, дип әйттем, ди. Тегеләрнең әзрәк башларын эшләттерер өчен, ни өчен шушы сыннарга гыйбадәт кыласыз, алар сөйләшә белмиләр, үзләрен дә саклый алмыйлар, дип әйтеп. Менә ул шушы зурысы эшләде, ди. Шуннан соң өченче гыйбадәт кылырга, сыннарга гыйбадәт кыла торган бәйрәмгә чакыргач, яшь егет, Мин авыру, чирле, дип әйтеп, алдап бәйрәмнәренә бармый. Бөтенесе дә Аллаһ ризалыгы өчен алдаган сүзләр. Ибраһим алейһиссәлам курка. Аллаһ Тәгаләгә сүз катырга курка. Барыгыз Муса галәйһиссәлам янына. Муса янына барыгыз ди. Муса янына баралар. Эй, Муса, шәфәгать кыл. Син Аллаһ Тәгалә белән сөйләшкән пәйгамбәр. Муса галәйһиссәлам шулай дип әйтә. Шул ук сүзләрне. Бүген Аллаһ Тәгалә иң каты ачу белән ачуланды. Бүтән бер вакытта да болай ачуланачак түгел. Мин, ди, кеше үтердем, ди, ялгыш, ди. Ике кеше сугышкан вакытта берсен яклап, күкрәгенә төрткәч, чамасыз көчле булу сәбәпле ялгыш кеше үтергән. Аллаһ Тәгаләгә тәүбә кыла. Аллаһ Тәгалә гафу итә. Мин сезгә булыша алмыйм, ди, куркам, ди. Һәм җибәрә Муса галәйһиссәлам Гайсә пәйгамбәр янына. Христианнар әйтәләр Иисус дип. Гайсә пәйгамбәр янына бара. Гайсә пәйгамбәр әйтә, мин ди куркам ди. Ләкин гөнаһысын әйтми. Гөнаһысы юк. Бернинди гөнаһны әйтми Гайсә пәйгамбәр. Аларга әйтәләр, син Аллаһ Тәгаләнең рухы. Аллаһ Тәгаләнең җирдәге могҗизасы, атасыз дөньяга килгән пәйгамбәр, Аллаһ Тәгаләнең могҗизасы. Син бишектә сөйләшкән пәйгамбәр, безнең өчен яклау сора дип әйткәч, мин сезнең өчен түгел, яклау сорый алмыйм, ди, үзем өчен куркам, ди. Барыгыз, ди, кем янына? Мөхәммәд пәйгамбәр янына. Гайсә пәйгамбәр җибәрә Мөхәммәд пәйгамбәр янына. Җәмәгать, әйтәсем килә, менә шушы пәйгамбәрләр, Нух пәйгамбәр, Ибраһим, Муса, Гайсә галәйһиссәламнәр. Болар пәйгамбәрләр арасыннан Аллаһ Тәгалә сайлап алган избранный дип әйтик. Аллаһ Тәгалә сайлап алган, Аллаһ Тәгалә аларны улул газм дип әйтә. Иң көчле рухлы пәйгамбәрләр. Күз алдыгызга китерегез, шушы пәйгамбәрләр куркып тора. Иң көчле, Аллаһыга якын булган иң кадерле пәйгамбәрләр куркып тора. 124 мең пәйгамбәр барлыгы. Калган пәйгамбәрләр нишләп торырлар икән ул вакытта? Күз алдыбызга китерик. Калган пәйгамбәрләрнең хәле нинди була? Әле пәйгамбәрләрдән кала тагын шаһитлар бар. Изгеләр бар. Тәкъвалар бар. Аллаһыга якын булган мукаррабиннәр бар. Аларның хәле ничек булыр кыямәт көнендә? Һәм безнең хәлебез ничек булыр? Пәйгамбәрләрнең хәле шушындый авыр булган вакытта безнең хәлебез ничек булыр? Сәбәпсезгә ураза тотмаган. Көненә ике генә дә рәкәгать намаз укымаган, бер намазга да бөгелмәгән, сәҗдә кылмаган кешеләр бар. Харам ашый торган, харам эчә торган. Әле менә хәзергесе вакытта җәмәгать, әле хәзергесе вакытта да әйтеп торалар. Искитмәле хәл. Татар кешесе мөселман дип йөри торган. Аракы эчеп, дуңгыз салысы белән закусывать итә торган. Урыслар ашамый ди, җәмәгать. Урыслар ашамый ди. Татарлар ашый. Бу җәмәгать нәрсә? Бу Аллаһ Тәгаләгә биргән антыбызда тору дип аталамы, вәгъдәбездә тору дип аталамы? Һәм бу кешеләрдән сорау ничек булачак? Аллаһ Тәгалә харам кылган әйберләрне иркенләп, күңел күңелеңдә, күңелеңне дә чытмыйча, йөзеңне дә чытмыйча шушы харамнарны эшләвең нәрсә дип атала? Бу җәмәгать иман зәгыйфьлеге генә түгел. Бу күңелең инде каткан дигән сүз. Мухаммед пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм янына халык җыелганнан соң пәйгамбәребез янына баралар. Эй Аллаһ илчесе дип әйтәләр. Эй Аллаһ илчесе, шәфәгать сора безнең өчен, безнең хәлебез авыр дигәч, мин шуның өчен дип әйтә. Без кемнәр җәмәгать Мухаммед өммәте саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Китәм ди, Аллаһ каршысында ди, гареш тора Аллаһ Тәгаләнең, гареше. Трон, шулның гареш каршысында сәҗдәгә китәм, ди. Шул вакытта Аллаһ Тәгалә миңа күңелемә шушындый мактауларны салачак, Аллаһ Тәгаләне мактар өчен. Бер вакытта да мактамаганча мин аны мактаячакмын, ди Аллаһ Тәгаләне. Сәҗдәдә вакытта. Шул вакытта бер заманны Аллаһ Тәгалә әйтә, Эй Мөхәммәд, башыңны күтәр, сора, сораганыңны ишетермен. Шәфәгать кыл, шәфәгатеңне кабул итәрмен. Сөйлә, ишетермен, дип әйтә. Башымны күтәреп, ди, Аллаһ Тәгаләдән, ди, уммәти, уммәти, дип әйтермен, ди. Минем өммәтем, община. Өммәтемне коткар, өммәтемне коткар дип әйтермен, ди. Башка пәйгамбәрләр, җәмәгать, көчле рухлы пәйгамбәрләр, үзем, үзем, үзем өчен куркам дигән вакытта, пәйгамбәребез Аллаһ Тәгаләнең сөекле пәйгамбәре, Безнең пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтәчәк, Уммәти, уммәти бүтән сүз әйтми, җәмәгать. Безнең өчен борчылып әйтәчәк ди. Менә нәрсә өчен авызына ит капканнан соң, ни өчен мин кешеләрнең хуҗасы булачакмын дип әйткән. Шуннан соң Аллаһ Тәгалә әйтә, Әй Мөхәммәд, саллаллаһу алейһи вә сәлләм, бар, җәһәннәмгә бар да, андагы күңелендә арпа орлыгы хәтле булган, арпа орлыгы зурлыгында булган, күңелләрендә иман булган, иманнары арпа зурлыгында булганнарны җәһәннәмнән чыгар, дип әйтә. Арпа, ячмень. Барып ди, Аллаһ Тәгаләнең рөхсәте белән, күңелләрендә шушылай иманнары ялтырап тора. Әйтеп уздым, җәмәгать, дөньяга килгән вакытта кешеләрнең күңелләренә иманны сала. Әгәр ул сүнмәгән булса, шушы ялтырар, ялтырап торыр. Шушы кешеләрне җәһәннәмнән чыгарам, ди. Икенче тапкыр Аллаһ Тәгалә каршына барып, сәҗдәгә китеп тагын мактыйм. Аллаһ Тәгалә әйтә, Әй Мөхәммәд, башыңны күтәр, сора, сораганыңны ишетермен. Шәфәгать кыл, шәфәгатеңне кабул итәрмен, дигәч, Әй Раббым, өммәтем, ди, өммәтем, ди. Әй Мөхәммәд, саллаллаһу алейһи вә сәлләм, бар җәһәннәмгә күңелләрендә горчица орлыгы зурлыгында булган иманлы кешеләрне җәһәннәмнән чыгар, диде. Горчица орлыгы хәтле. Шуннан соң җәһәннәмгә барып, ул кешеләрне җәһәннәмнән чыгара, уттан чыгара. Күмергә әйләнгән, күмергә әйләнеп беткән булалар. Аннарысын тереклек суына салып, алар суда борчак үскән шикелле үсә башладылар. Аннары җәннәткә керәләр. Өченче тапкыр барам ди. Гареш каршысында егылып тагын мактыйм Аллаһ Тәгаләне. Аллаһ Тәгалә башыңны күтәр, сораганыңны ишетермен дигәннән соң, Шәфәгать кыл, шәфәгатеңне кабул итәм дигәч, пәйгамбәребез уммәтем, уммәтем ди. Җәмәгать, игътибар итегез хәзер әйтелә торган сүзгә. Эй Мөхәммәд, горчица орлыгы хәтле булган. Анардан кечкенә булган, анардан да кечкенәрәк булган, анардан да тагын да кечкенәрәк булган иманлы бәндәләрне җәһәннәмнән чыгар, дип әйтә. Субханаху ва тааля. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте. Җәһәннәмнән пәйгамбәребез барып чыгара. Болар кемнәр? Болар мөселманнар. Аллаһы Тәгаләгә ширк кылмаган, Аллаһы Тәгалә белән беркемне дә тиң күрмәгән мөселманнар. Ширк бик күп хәзергесе вакытта. Татарларда бик киң таралган. Шуларның берсе, берсен генә әйтеп узам, җәмәгать. Күз тимәсен дип өстәлгә шыкылдату. Монардан тәүбә итәргә кирәк. Күз тимәсен, тьфу-тьфу дип, өстәлгә шыкылдату нәрсә? Бу агач иясен, дух дерева, агач иясен чакырып, миңа зыян итмә дип әйтүең, анарга мөрәҗәгать итү. Бу берсе генә, җәмәгать. Берсе генә. Дагаларны әйтеп тормыйм, ишек башына кадакланган, машина бортларына кадакланган, элеп куйган, дага мине саклый, миңа бәхет китерә, бәла-казалардан саклый дигәннәрне. Иге-чиге юк аларның. Ширек кылмаганнарны Аллаһ Тәгалә чыгарырга куша җәһәннәмнән пәйгамбәребезгә саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Ширк гафу ителми. Пәйгамбәребез әйтә, саллаллаһу алейһи вә сәлләм, дүртенче тапкыр барып егылам, ди Аллаһ каршына. Өммәтем, өммәтем дип әйткәч, сораганыңны ишетермен, әйт, пәйгамбәрем дигәч, Эй Раббым, ла илаһа иллаллаһ дигән өммәтемдәге шулай әйткән кешеләрне җәһәннәмнән чыгар, ди. Бөеклегем белән ант итәмен, ди, эй Мөхәммәд, дип әйтер, ди. Бусы минем эш, дип әйтә. Ихлас күңеленнән лә иләһә илляллаһ дигәннәрне һәм үзенә ширек кылмаганнарны, үзе белән беркемне дә тиң күрмәгәннәрне Аллаһ Тәгалә ахырдан җәһәннәмнән чыгара. Карагыз, бу Аллаһ Тәгаләнең нинди олы рәхмәте бәндәләренә. Бу Раббыбыз Аллаһка ничек гыйбадәт кылмаска? Без җәмәгать җәһәннәм газабыннан куркабыз. Җәннәтенә кызыгабыз, ләкин беренче чиратта безнең максатыбыз бездән Аллаһ Тәгалә риза булсын. Әгәр дә без Аллаһ Тәгаләне яратабыз икән, ә бу иманның шарты Аллаһ Тәгаләне ярату. Аллаһны ярата торган кеше берничек тә аңа гыйбадәт кылмыйча яши алмый. Әгәр дә без бер кешене яратсак, аның ачуы килә торган сүзләрне сөйләмәскә тырышабыз. Белеп алабыз да, ул бу сүзне сөйләгәнне яратмый. Ул болай караганны яратмый. Ул болай эшләгәнне яратмый. Ул болай сөйләгәнне яратмый. Белеп алабыз бөтен характерын, нәрсәне яратмый ул, ә нәрсәне ярата. Ул безне яратсын дип әйтеп, ул яратканны сөйләячәкбез. Ул яратмаганнан ерак булачакбыз. Ачуын, ачуын китерә торган сүзләрне һәм эшләрне бер вакытта да эшләмәячәкбез, җәмәгать. Бу кеше белән кеше арасындагы мөгамәлә, ә Аллаһ белән ничек булырга тиеш? Шуңа күрә Аллаһ Субханаһу ва Тааля әйтә: "Ва ма халактул җинна вал инса илля лиябудун." Мин җеннәрне ди һәм кешеләрне дөньяга китердем иллә мәгәр миңа үземә гыйбадәт кылсыннар өчен генә ди Раббыбыз Аллаһ. Шуның өчен онытмасак иде антларыбызны. Менә бүгенге вәгазьдән соң шушы гает Намазыннан соң, шушы гает вәгазеннән соң, шушы бәйрәм көнендә Аллаһ Тәгаләгә ихлас тәүбә кылсак иде. Намазга басмаганнар бүген намазга өйрәнеп, намазга басу нияте белән намазга өйрәнеп, Раббылары Аллаһ Тәгаләгә сәҗдә кылу юлына гыйбадәткә бассалар иде. Харамнарны ыргытсалар иде. Гыйбадәт юлына, Аллаһ Тәгалә кушканнарны үтәп, тыйганнарыннан тыелып, Аллаһ Тәгалә фарыз иткән җомга намазларына килүне башлап җибәрсәләр иде. Менә бу җәмәгать, бу безнең гает намазы, ул вәҗиб яки сөннәт. Күпчелек халык гаеткә килә. Ләкин җомга намазы фарыз. Җомга намазы иң өстен. Без шушыны онытмаска тиешлебез. Чөнки Аллаһ Тәгаләгә адәм баласы фарыз гамәлләрне үтәмичә якыная алмый. Фарыздан башларга кирәк. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә ай буенча тоткан уразаларыбызны, әйткән зикер һәм тәсбихларыбызны, укыган Коръән Кәрим аятләребезне, Коръәннәребезне, укыган тәравих намазларыбызны, биргән садакаларыбызны, фитр садакаларыбызны, фидия садакаларын, уздырган ифтар мәҗлесләребезне Раббыбыз Аллаһ Субханәһү вә Тәгалә кабуллардан кылса. Үзе вәгъдә иткән әҗер һәм савапларга ирешеп, кыямәт көнендә пәйгамбәрләр куркып торган вакытларда Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вә сәлләмнең шәфәгате белән яклавы белән Раббым Аллаһ үзеңнең рәхмәтең белән Берни белән дә чагыштырып булмый торган, һич бернинди әйбер белән дә колачлап алып булмый торган олы рәхмәтең белән, Раббым, үзеңнең рәхмәтеңә, җәннәтеңә ирешүләрне, Раббым Аллаһ үзең насыйп кыл. Аллаһ Раббыбыз илкин тынычлыгында хәерле саулык, сәламәтлек белән, җан тынычлыклары белән Малларыбызның бәрәкәте белән, гаиләләребезнең татулыгы белән, балаларыбызның һәм балаларыбызның балалары бәхетле, тәүфиклы булганнары хәлдә, Дин, ислам өчен тырышып яшәгәнебез хәлдә, гыйбадәт кылганыбыз хәлдә, киләсе шәриф Рамазан айларын шатлык белән каршы алуларны Раббыбыз Аллаһ Тәгалә үзе насыйп кылса иде. Вәлхәмдүлилләһи раббил галәмин. Гает намазына ният.